Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, олға таба койбір темалар турында. Уңай юкка үзгәреш, тәулек дәвамында Чаллыда коронавирус белән авыручылар теркәлмәде. Илдәге ситуация бакчачыларга да кагыла. Республика президенты саклык чараларын күрергә киңәш итеп мөрәҗәгать итте. Хуш киләсең Рамазан айы, ураза тотучылар өчен сәхәр һәм ифтар вакытлары. Соңгы тәүлек эчендә Чаллыда коронавирус белән авыруның бер яңа очрагы да теркәлмәгән. Республика буенча 14 яңа очрак ачыкланган. Хәзерге вакытта Чаллыда COVID-19 авыруы йоктыруының 73 очрагы теркәлгән, 5 кеше терелгән. Татарстанда барлыгы 426 авыру ачыкланган, 51 кеше дәваланган. Татарстанда бакча сезонына әзерлек башланды. Республикада барлыгы 450 бакчачылык ширкәте теркәлгән. Аларның инфраструктурасына ел сайын 500 миллион сумнан артык акча бүлеп бирелә. Эпидемияга бәйле рәвештә республика президенты бакчачыларны үз сәламәтлекләренә игътибарлырак булырга һәм профилактика чараларын үтәргә өндәде. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Бакчаларда су үткәргечләрне, скважиналарны һәм чүп чыгару майданчыкларын норматив хәлгә китерү буенча эшләр башланды. Кайбер бакчачылык ширкәтләре территориясендә керү юлларын һәм электр тапшыру линияларын ремонтлау эшләре бара. В 23 муниципальных образованиях зарегистрировано 950 садоводческих и огороднических товариществ, включающие 381 тысяч садовых участков. 381 тысяч. Это, считай, если 1 к 3 брать, не менее более миллиона человек пользуются возможностью этих садов и огородов. Президент ассызыклаганча, халык үз бакчаларына барып җитәргә тиеш. Рөстәм Миңнеханов муниципаль берәмлекләр башлыкларына һәм Татарстан Республикасы транспорт министрлыгына транспорт үтемлелеген тәэмин итәргә кушты. Бакча сезоны 1 майдан гына башлануга карамастан, шәһәрдәшләр инде хәзер үк ширкәтләренә йөри башлады. Пассажирские перевозки, то есть частично уже начинаются у нас, осуществляются. Это силами подрядчика, то есть подрядной организации, которая осуществляет перевозки в сельские поселения, значит, они определенный процент садоводов забирают. Республика башлыгы эпидситуацияга бәйле рәвештә бакчачыларны үз сәламәтлекләренә игътибарлы булырга, инфекцияга каршы көрәштә барлык саклык чараларын үтәргә һәм аралашуны чикләргә чакырды. Лилия Гатина, Диана Мулярова, яңалыклар. Вакыты чыккан банк карталарының яраклылык вакыты озайтыла. Россия банкы клиентының үз картасын яңартырга мөмкинлеге булмаган очракта кредит оешмаларына 2020 елның 1 июленә кадәр клиентның түләү карталарын кулланып, операциялар ясау мөмкинлеген тәэмин итәргә тәкъдим итте. Моннан тыш, Россия Федерациясе үзәк банкы банкларга клиентларның срогы чыккан карталары белән куллану мөмкинлеге булуы турында хәбәр итәргә һәм 2020 елның 1 июленә кадәр банк карталарын яңартмаска булуы турында әйтергә киңәш итә. Чаллыда асфальт катламындагы чокырларны ремонтлау дәвам итә. Эшләр шәһәрнең бер юлы берничә урамында бара. Исемлеккә беренчеләрдән булып Яшьлек проспекты керде. Тулырак алдагы сюжетта. Биредә югары һәм түбән температураларга чыдамлы кайнар асфальт кулланыла. Барлык технологияләрне үтәгәндә мондый ямаулар 1 елга якын хезмәт итә ала дип белгечләр. Чокырлар ремонтын бөтен проспект буенча башкарылачаклар. Чулман проспектыда төзекләндерелә, биредә юлчылар ял көннәрсез 12 сәгать эшли. Проспект Чулман в равное время от Вахитова до Ишляка остался небольшой участок. Масштаб небольшой, планируем выходным завершить, наверное, в понедельник завершим. Чокырларны ямау шәһәрнең төп проспектларында гына түгел, квартал эчендәге юлларда да башкарыла. Мәсәлән, 46-нчы комплекста юл берничә көнлек төзекләндерелгән, әмма җирле халык бу гына аз ди. Нет, это не работа. Вы считаете, что надо полностью менять? Да, здесь да. Я так понимаю, это временно сделали. Мы на это надеемся. 4-нче комплекстагы юлларга да ремонт кирәк ди шәһәрдәшләр. Әмма бу микрорайонга әле чират җитмәде. Территориаль иҗтимагый үзидарәсе рәисе сүзләренә караганда, монда машиналар юлы киләсе елда төзекләнәчәк. Мы попали в проект «Наш двор». По нашему 4-му комплексу осталось 4 дома, не затронутые по ремонту дорог и по расширению. Поэтому все это будет уже конкретно делаться сразу, одновременно. Это будет ремонт дорог, это будет ремонт тротуаров, это будут детские площадки, озеленение, освещение. Вот, поэтому, мне кажется, смысла нет. Сейчас дороги гладкие сделают, через год будет расширение дорог, опять все это надо будет переделывать.
Мәскәү проспекты буйлап җирле юлларны да ямаханнар, чукырлар ремонтын май айында төгәлләргә планлаштыралар. Эльвина Андрова, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Президент Владимир Путин Россия гражданлыгын алуны жеңілейту турында законға қол қойды. Шетел кішілеріне болғаны гражданлықтаны баш тартырға мәжбүри түгел. Шулай ук СССРда туған кішілер үшін мәжбүри 3 ел Россияда яшәү таләп ителмей. Жеңілейтілгән тәртип буенча гражданлык алу үшін СССРда гражданлыгы болған яки элекеге бәйсез дәүләтләр бердәмлеге илләрдә яшәүчеләргә рәсми керем чыганагы турында мәгълүматлар тапшырырга кирәкми. Бу чаралар Россия гражданнары белән никахлы булган да қоғыла. Ләкин біздің ил территориясында ешерге һәм гомуми балалар булырга тиеш. Кулъяулык, мәхәббәт һәм тугрылык символы шәһәрнең экология музее сәнгать чигүе буенча зәңгәр кулъяулык дигән дистанцион иҗади бәйге игълан итте. Кулдан чигелгән эшләргә бәя биреләчәк. Үз изоляция режимында конкурста ничек катнашырга хәбәрчебез сөйләячәк. Сөйгәннәрен фронтка озатканда хатын кызлар ирләренә кулъяулык бүләк иткәннәр. Ул талисман дип саналган. Шәһәрнең экология музее солдатлар истәлегенә бөек җиңнең 75 еллыгына багышланган зәңгәр кулъяулык дигән дистанцион бәйге оештыра. Конкурста белем бирү учреждениелары, укучылар, студентлар, педагоглар, яшьләр оешмалары, өстәмә белем бирү учреждениелары, декоратив гамәли сәнгать осталары катнаша ала. Чараның төп өлеше бүләккә кулъяулыгы чигү. Кулъяулыкны теләсә нинди техника белән мулине җипләре, ефәк яки бисер кулланып чигәргә була. Аның дизайны хәрби тематиканы чагылдырырга тиеш. Салют, чәчәкләр яки символик даталар сурәтләргә була. Бу кулъяулыкларны бәлки бүләк итеп тә булмастыр. Ләкин менә шулай фото, видео, телевидение аша ветераннарыбызны, тыл хезмәтчәннәрен, сугыш вакытында үскән балаларны бөек җиңү бәйрәме белән котлап була. Эшләрнең фотоларын 25 апрельдән 30-на кадәр синий платочек билгесе белән шәһәр экология музееның электрон адресына җибәрергә кирәк. Эльвина Андрова, Диана Мулирова, яңалыклар. Келесі мәгълүмат ураза тотучылар игътибарына. Иртәгә Рамазан айының 2нче көне, 25 апрель көнне сәхәр 1 сәгать 6 минутта тәмам булырга тиеш. Авыз ачу 18 сәгать 55 минутта башлана. Быел фитр садаканың минималь күләме былтыргы кебек 100 сум. Сәламәтлек торышына бәйле рәвештә ураза тоту мөмкинлегенә ия булмаган һәм аны башка вакытта да каза кылып үти алмаучылар өчен тотылмый торган һәрбер көн өчен 200 сум күләмендә фидия билгеләнде. Тоткан уразаларыгыз кабул булсын. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Агатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Сеть салонов красоты «Креатив» работает для вас. Мужские, женские, детские стрижки и многое другое.